Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Салах Кулибай тәнкыйтькә аю карашы. Аю доклад яһап тора, һәм ул шуны искәртә. Иптәшләр, безнең эштә морале шундай кәртә. Мәсәлән, 100 әйтәм, тәнкыйть юк бездә һаман. Күз йому һәм тәнкыйть итмәү бул инде артык яман. Әйдәгез, дусларса, сәламәт тәнкыйтьте көсәйтәйек, кәмселектәрне асайык, хатаны фаш итәйек. Конкрет әйтһәк, минең өчен ят нәмә мактау һүне. Валлаһи дип әйтәм, тәнкыйтьте үлеп яратам үзем. Үз ала кәсә һәм унан куян да телмәр тота. Аю тамак кырып куя һәм татлы үзде йота. Унан үгез үз ала һәм ялкынлы телмәр башлай. Кәмселекте кыю фашлай. Үзе кирпетте какмай. Аюның эш стиле, дуслар, үрмәксе авы кебек. Электрир һәм йолкылар самалап каратые. Ул халык күзеннән ситләшеп, өнендә гомер итә. Кәнсәһендә ултыра һәм вассалам эше бетә. Ул бит ябай бюрократ, таркалган иске түрә. Яңлыкты түгел, бары табанын якын күрә. Мактарга мөмкин, үз юк. Аюда көч, тавыш бар, ләкин билдәле, аю артта кала тормыштан. Аю йомгаклау үзендә тетеп алды үгезне. Үзенең һанһыз эшләрен тәкъдим итте күрүдә. Аю түгел, кешеләрдә лә була тәнкыйть яклылар. Тәнкыйть иттеңме, унан сәлам да бирмәс улар. Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз.